Yıklıklar yangıladı bir zaman. Dolsa kıyıcıktık kazanga altımızda bir kazan. Ay молодец. Aferin. Aferin Azat, şen buldu bir bu. Selam. Ne bu? Abdullah Tokay eskizde toldırımız ısrar. Burası mı nesek yazılған? 1886. 1886. Ne şu yılda ol tuğan. Көресіз mi? Қоя туған ol кім біле? Ne bu sonuna 1886 һәм Кушлауыш деген ауылны һәр біріміз есімізде қалдыра келіштік ме? Аннан соң көресің Зиннатулла бабайы Ишилі деген ауылда Зиннатулла бабайым да тұра. Һәм де шул бабайының Құран үйінде бұл. Шәм базарында тәқдим етелер деп айтымыз соң. Һәм Мұхаммед Ғали, һәм Ғазиза исемлі кішілер аны өзлерінің үйлеріне алалар. Һәм шунда алар біргәлеп 2 еллап яшиләр. Уральскиға алып китәләр, Жайыққа. Һәм бу Габдулла Тукай тормышында бик зур кызыклы чор дип әйтергә кирәк. Чөнки нәкъ менә Уральскида торган вакытта 12 ел эчендә ул беренче әсәрләрен иҗат итә. Габдулла Тукай үзенең беренче гонорар акчасына ала һәм апасы Газизәгә бүләк итә. Һәм менә бу искиткеч матур камзол да нәкъ менә Газизә апасыныкы була. Күрәсезме? Ә менә бу нәрсә икән? Бу грамм пластинкалар альбомы. Элек музыканы бит наушниклар тыгып телефоннан тыңламаганнар, а булганнар шуны матур патефоннар, анда куйганнар пластинкалар име. Һәм бәлки менә бу матур җырларны Тукай үзе тыңлагандыр, кем белә. Әнә бу кара савытты анда күрәсезме? Менә бу каләмне шул чернила татарча, шул монда маналар да һәм язалар кара белән. Монда Тукайны кем таныды? Кая Тукай? Кая, нәрсә кигән ул? Шляпа кигән дип уйлыйсыңмы? Кәләпүш кигәндер бәлки. Карагыз тере китап, аны карагыз ничек итеп ачып була. Хоп. Сагы нәрсәләре бар? Кисек баш. Печән, менә күрәсезме? Әле елмаеп тора. Син үзең ачып карасың киләме шулай? Хоп. Менә бу кисек баш. Күрдеңме, Тимур? Ничек кызык. Әлен тылсымлы китаплар бар икән буларда, карагыз. Бу чемодан. Менә шундый әле чемоданы аның юл кәрҗине дип әйтик инде без аны. Менә шундый булган. Ул сәяхәт итәргә яраткан име? Казанга кайтканнан соң ул Астрахань, Түбән Новгород, хәтта Петербургка да барган. Менә бу юллар буенча йөргән, Казанда дуслары белән очрашкан. Саф һава сулагандыр бәлки, шулай бит. Менә бу иске Казан, бу безнең Казаныбыз. Пластинкаларны куйганнар да, менә музыка тыңлаганнар, күрәсезме? Кавказ халыкларында билгеле имам Шамил булган, һәм шуның улы Казанга килеп, бик бай сәүдәгәрләрнең кызы Биби Мәрьям Бабай исемле кызга өйләнгән һәм алар бу йортта яши башлаганнар. Һәм аннан соң да икенче хуҗалар булган бу йортта бу байлардан соң аларга тәмле конфет чыгарган, шуңа белән конфетны король дип атаганнар ул чорда. 1986 елда инде Габдулла Тукай әдәби музейы ачылган. Габдулла Тукай шүрәле, театр, kitap, şahir, bir bunlar, Kazan hem Kazan orta, Şen Bazarı'nca Kulyola Kisip Baş, Su Anası, isimler olganlar gibi kurlikli eserlerinin avtları. Seni mi? Нәрсә ди? Тегәй белән крутить итәргә килә. Менә мондамы? Купеческое собрание, 110. Әйдәгә. Нәрсә ди? Купеческое собрание дигән. Тукай сөйләмим анда. Искиткеч тәмле кыстыбый дигән. Кибет, беләсезме сез, иштәгән рестораннар. Һәм алар менә шундый матур, киз бәйдә син кыз кеше сиңа беренче итеп бирә. Менә бу сиңа күчтәнәс, вкусняшкалар. Син молодец, музейга килгәнең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Һәм шулай менә шундый кызыклы Шүрәле китабы, Сабантуй, Салават журналлары. Шулай итеп, без молодец.